Алмағыз. Рахим итігіз. Мына біздің Башқұртстан Республикасының Әбелі районының Қожан ауылы іргесіндегі ятқан ялан, үлтік қарғастар яланы. Бұл үлтік қарғастар біздің қызыл кітапқа енген. Рушан, сен мұнда өскен бала сағыңдан біліп, ошо қарғастарды көріп өрген кеші боларақ әйтелі бізге. Әбелі районында, Башқұртстанда ғөмірі болмаған ағастар несіп бұнда келіп сығылуы мүмкін? Сен оны бәріғасан қылыққаны, қорашы, бәлішкенің бар ма? Әлі бәлеке сақтан оны сіздің ауылда, сіздің қанығызға хенген ме? Оның туралағы тарихта әйтілген сөздер. Мен өзім Салауат ауылынан шулай болғала, ошо ерге біз әр сақ келе тұрғайының егесінде, көзгүйінде, қышқығында тегендей, бұл ағастар тұрағында үз фараз өрейінде. Ең таралған фараз ол қоштар тұрағында енді. Якын тип елі яқтардан қоштар, осып, ниндейдер несеге етейм екен, ниндейдер тамырдар ашап мекен, ордықтар ашап, осып, ошында ошы яланға тоқтап, ялытерге, хәлитерге тип, ошында тоқтап кеткендан соң, шул қоштардан соң енді ошы ағастар өсіп сыққан. Екінші фараз өрей, онда біздің Бірінші фаразды. Қоштар бұнда тоқтағандар, ял еткендер, һәм бұнда олар шул ашаған нәмелерін ешкертіп қалдырып кеткендер. Һәм шунан өсіп сыққан ошы ағастар. Бик ошаңғы келелі ол, лекен қайда ол, хәзір ол қоштар, не олар хәзір осып келіп, һәм манда ол ағастар өсмей. Ошы өскенден соң бір қасанда башқа өскендер жоқ бетінде. Тап шулай. Ул хорау мына инде хуңгарала һәркем ул хорауды бире элекке климат икенче булган. Элекке климат елырак булган. Ул мәлдә агастар үзенчәлекле үткәндәр инде ул. Коштар да үзенчә элекке коштар икенчеләр булгандар инде. Бәлки ул коштар юкка сыккандыр. Чөнки бу агастарга кемендә 400-600 ел бирәләр. Улай булга ярый. Шулай. Икенче фаразы нисек? Икенче фараз ул безнең ул Улатайдың исемен білмейм инде. Исемен әйттеләр, онытканмын. Ошо яктардан ниндейдер юлдан йөргән, ниндейдер йылы яктары, Төркия яктарына, Иран яктарына сыгып, шундай бер фараз йөрү инде. Шул яктардан алып кайткан ул орзоктар. Ул сәяхәтче булган. Сәяхәтче. Улатайдар сәяхәт иткәннәр Төркия яктарына. Сәяхәтче, ул моны хату менән булышкан кеше булган дип әйтәләр инде. Шул ошо якка килеп, үзенең моны яшәгән yerенә, җирмәһе муена сәскән дип инде шул орлыктарды. Бу агастар безнең якта улар үсмәгән. Бу кырдан килгән агастарның орлыктары инде. Шуннан хәзерге заманда нигә улар яганан үсеп сыкмай, чөнки хәзер моны климат үзгәрде, бездә хәзер климат һавык. Яйгән моны эфе, әлек моны бәлки климат йылы торгандыр инде уртасы. Ул агастың ордыгын алып сезеп караганга булдымы? Кемдер сезеп карап, ул агасты үстереп маташтымы икән? Осынмы юкмы, монда Япониянан килгән монда белгечләр, Германиянан килгәндәр белгечләр, ниндейдер орлыктарды алып сәсеп карагандар, ниндейдер моны эксперимент иштегәндер, ниндейдер термобудкаларда теге элекке климатты создавать итеп үстереп карагандар, бәлки бер мәл үсеп сыкмаган. Шулай булган монда бер бәләкәй генә үсентек ултыра, ул үсентеккә Клара Хатаповна әйтүенчә 15 ел. 1 метрда гына үсентек, ул ничек булган, шулай үсеп утыра. Үскәне лә һизелмәй. Шул тиктән озак үсә икән бу агас. Озак үскәнгә озак яшәй. Бергә лә озаграк үсергә, бәлки озаграк яшәдем. Менә Кужан авылы кадны Клара Хатаповна шәне Абдуллина. Клара Хатаповна монда ошо yerдә тәртипкә килдереп, моны үзегез күреп торган заборлар куеп, матур гына эмблемалар эштәп, указательләр эштәп, моны үзегез күреп торган скамейкалар бар, указательләр дә бар инде. Кайда килеп утырга, кайда барырга указательләр дигәндәй, моны тирмәненә Клара Хатаповна үзенчә эштәп куйды инде. Тирмәннән башка моны баннерда безнең моны бүген быелгы 75 еллыкка арнап Бөек Ватан сугышына монда Кужан авылы, Салават авылы ветерандарының фотолары тора, безнең райондың геройларының фотолары тора инде. Онытмаган. Шунысы бар. Без баягы тарихка килгәндә, легендаларга килгәндә, син үз легенда бар дип әйттең.
Икеуін гана бирге хыйданың. Биреһе коштар, биреһе Айы. бабай турасында. Өчүнчү легенда неме болду? Ул легенда һин үзең утырттыңмы? Уны иштеп калдым. Үчүнчү фараз нитип йөрү. Ошо яктардан үткән әйтмешләй шелковый путь. Ниме тидер әле унан белән. Ебәк юк. Ебәк юл булган. Шунан йөргәндә ошо сәяхәтчеләр ошо якта кайда теге центры дип белер өчен ошо агастарды виде түңәрәк, виде круга сескәндәр инде. Ошо җиргә килеп җитәләр, оказывается, ниндәйдер теге координатаны белгәндәр инде менә. Ниндәйдер юлда үткәнбез. И шунса еще атларга калган икән дип, как координационная точка хезмәт иткән инде. Шундай фараз йөри. Улар координационный точкаларын бик ода үстергәндәр. 15 ел буе Мин дә шулай уйлыйм. Мин дә шулай уйлыйм. Әллә ул каравандар 15 елына бер генә килеп йөргәндәр микән? Үтеп, әллә ел сайын үткәндәр микән? Аныһын белер кирәк әле. Загуй. Ниме ул бу баш, голова? Ниме анда икән? Һәм үзегез аңгарганыгызлар инде һәрбер агаста табличкалар тора. Һәрбер табличкага исемнәр язылганда, агастан исем бар. Уны кемдер шаналкандыр шунмай, бәлки карахатап уны үзе шул табличкаларга куеп, агастарга исем куйды инде. Һәрбер килгән кеше шул агастарга исеме менән һөйләшә, теге аралаша дигән нәмә. Менә бу агастың исеме баш, голова. Тегенеке аякмы? Тегенеке ниме булды әле ул? Иште мин әлгәнә үтеп киттем. Тегенеке танау тиямы? Юк, алай түгел. Монда гаилә бар, баш, акса бар, иптәштәр, әсе, атай бар. Аяк, кул, танау булманы инде. Баш ул үзенчәлекле генә бер агасы ул теге кеше килгән кеше ошо агасына бергән торып теге баштагы булган Башы беттәһә бында килеп. Шуннан ичи. Баштагы булган теге уйларды, нәмәләрне теге тәртипкә килтереп дигәндәй монда утыргызда эшләп калгандар, кешегә алсын дигәндәй. Әгәр дә мин үземнең өемнең башына шулай баш дигән табличка куеп эргәнә килеп башымның уемды тәртипкә килтерергә теләһәм, мөмкин булыр микән ул үземнең агасымнан. Әллә ул башта тәртипкә килер өчен килтерер өчен ошондай бөдрә агас кирәк микән? Уны һәм белмәйм, әйтә алмыйм. Һәркемнең үзенең башында. Һәрбер үзегез өчен ышанагызмы уга, ышанмайгызмы? Уныһын үзегез уйлайгыз. Һезнең башыгызда тәртипкә килтерер өчен бу бөдрә карагыз кирәкме? Әллә уны да килтерә алагызмы? Килтерә алмай аласагыз, киләгез инде кожандың бөдрә өлтүк карагастарына. Бу бәхет агасы турында нимә әйтәң, Рушан? Ысынлап та ул бәхет килтерә дип уйлаймын. Һиңә бәхет килтердеме ул агас? Өмер буе ошо агастың эргәндә йөрүп үскәнең, бәхет теләгәнеңдер инде. Бәхетем бар дип уйлаймын, бәхетлек өчен уйлаймын. Ысынлап та аны кемгә бәхет җитешмәдер, кем бәхет көтә, бу ысынлап та улар ошо агастың эргәнә килеп торып бәхет һорыйлар. Мин үземдән әйтәм, касандыр булды шундай хәл, үтеп барганда агастың эргәнә торып, үземә бәхет һораным инде. Шул бәхет минем хәзер бар. Мин хәзер үземдә сын бәхетле кеше дип тоям. С этого места поподробнее кем ул һинең бәхетең? Ысыны шуны дөрес. Шуның өчен ошо агастың эргәһендә булган сатта бәхет һорап, бәхеттәр теләп калды. Кызлар, ишеттегезме? Рушан уже үзенең бәхетен тапкан, так что не рыпайтесь. Булды. Күлдәң торганда сак кына һөйдәп кит әле. Без бүген планлаштырып йөрибез икенче мероприятияны, икенче сараны. Бер сара безнең үтеп тора, икенче сара килеп етеп тора. 11 сентябрь көндә Башкорт киеме көне дип игълан ителгән. Без шул көнгә тиклем хәзер көн һайын рекламировать итеп, ошо башкорт халык костюмын киеп, бар халыкка бу байрам турында әйтеп йөрүгебез килә. Бу сарага һин әзерһеңме? Һинең башыңа киергә бүрегең? Юк, минең бүрек юк. Минең дөресен әйткәндә башкорт киеменнән берни диде, берни белә. Кызлар, ишеттегезме? Битекем бар. Кызлар, ишеттегезме? Рушанга бүрек тегеп бирегез. Карале, әхлим мин хәбәрдә белдерәң даган. Хорам кигәнем, һин көн һайын ниндәйдер яңанан киеңме? Әллә ошо берәүдә киеңдә йөрәңме? Рекламировать итәм кигәс, әллә мин уйлавымса, һәр көн һайын ниндәйдер яңа күлдәк. Һәр көн һайын яңа күлдәк киер инем дә, ләкин минең ундай күлдәкләрем күп түгел. Егетләр, ишеттегезме? Башкорт күлдәкләрем юк. Ошо гына, уны ла тар. Йөрүгә бәлки 11-дә тиктем, әзрәк ялгырга туры килер, белмәйм инде. Ярый, әхлим әйдә.
Мына һәр күреп торабыз, бұл ағастың исеме ғаилә. Ни өчен ғаилә дип кушкандар? Чөнки мына бер тамырдан ничәләр тармак киткән, бұл тармактарны сутап караһаң 7 штук. 7 штук инде. Шуларда мына 7 семья ғаилә дигән амара фиксага инде. Штук карале кыйма етәме? 7дән күбрәк хәбәр бunda. Тармактары. Ну, шулай булһа ла шул ғаилә дип кушкандар инде. Гаилә 7 генә кеше булырга тимәгәндә, 15 кешелек гаиләләр була. Шуның өчен бұл ағастар миңа бүгін бик оҡшаны. Бында саф һауа, тыныс, рәхәт, ысынлап та. Әгәр дә үҙегеҙҙең уйҙарығыҙҙы тәртипкә килтерергә, үҙегеҙгә бәхет табырға, ғаилә ҡорорға теләгегеҙ бар икән, Әбейел районының Ҡужан ауылына Өлтөк ҡарағастар янына рәхим итегеҙ. Мына беҙ Рушан менән бүгін килдек тә, үҙебеҙҙең бәхетебеҙҙе таптыҡ.